Тағы біраздан Совет урамындағы 119 йортның ишек алды яңартылған объектларның беренчесе булачак. Кече архитектур формалар, юлларны һәм тротуарларны асфальтлау, яктырткычлар кую, һәр ишек алдына индивидуаль схема булдырылган. Гомумән 11,5 мең асфальт покрытиесе ремонтланыла, 7,000-гә якын тротуарлар ремонтлар китереләчәк. 5,000 тирәсе, 5,000 квадрат тирәсе балалар уйнау мәйданчыклары ясалачак. Һәрбер ишек алдында квартира санынан карап машина кую урыннарына саналды. Карл Маркс һәм Гагарин урамнары кисешендәге ишек алды бер юлы берничә йортны берләштерә. Хәзер ул зур төзелеш мәйданчыгын хәтерләтә. Республика программасын тормышка ашыру нәтиҗәсе матур балалар мәйданчыклары, арттырылган машина кую урыннары һәм уңайлы юллар, тротуарлар. Бурьян был, что тут? Биредә элек шүп үсә, матур түгел иде. Хәзер барысы да яхшырак булыр дип уйлыйм. Балалар мәйданчыгы, анда таганнар куйсалар әйбәт. Чиста, тәртип булса, без бик шат. Да, качельки там. Программаны гамәлгә ашыру район башлыгының ныклы контролендә. Алмаз Әхмәтшин һәр ишек алдында үзе булып, аны ремонтлау өчен җаваплы затлар белән фикер алыша. Кооператив урамындагы 4-нче, Пушкин урамындагы 45-нче, 47-нче, Совет урамындагы 121-нче, 123-нче йортлар ишек аллары беренчеләрдән булып үзгәрә. Нәтиҗәсе бүген үк инде күршеләр көнләшерлек. Безгә бик ошый. Үзәктә дисеңме, мондамы, карагач күңел күтәрелә. Сейчас хорошо. Хәзер бик яхшы. Тротуарны күтәртеп ясадылар. Ялан аяк йөрсәң дә рәхәт. Балалар, оныклар өчен уен мәйданчыгы да булса, бу башлангычны без хуплыйбыз. Внучат там бегают же.